Исәнмесез, Яңа Гасыр телеканалында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы. Студияда Илгиз Шәкуров. Сейшәмбе көн яңалыклары турында киләсе ярты сәгатьтә. Вознесение трактын төзү белән бәйле Зәкиев урамыннан Минск урамына кадәр юлны ябу нинди кыенлыклар тудыра? Кайдан урап узарга киңәш итәләр, юл эшләрен иртәрәк тәмамларга мөмкиннәрме? Гөлнә Сайфетдинова шул хакта. Аларның каһарманлыгы турында бөтен ил белә. В любом случае, профессионализм человека – это сила духа человека. Хәлиткеч көрәштә батырлык күрсәткән якташыбыз Рәсим Баксиков хакында. Инзилә Хусаинова. Алар Россия чемпионатларында һәм халыкара ярышларда җиңүгә ирешкән. Пьедесталда Россия һәм Татарстан гимны уйнаганда бик дулкынланам һәм горурланам. Бүген Казан Кремлендә стендка ату буенча зур уңышларга ирешкән Татарстан спортчыларын хөрмәтләделәр. Тантанадан Рүзәл Шарипов. Бүген Дагыстанда мәтәм көне узган төндә анда коточкыч фаҗига булды. Махачкала шәһәренең ягулык салу станциясе шартлады. Соңгы мәгълүмат буенча 35 кеше үләм, аларның 3-се балалар. 100гә якын кеше зыян күргән. Фаҗига үзеннән Рөстәм Миңнеханов әлеге республика башлыгы Сергей Меликовка телеграмма юллады. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин да, Татарстандагы Дагыстан җәмәгатьчелеге дә Кавказ Республикасы халкының кайгысын уртаклашты. Здание горит какая-то. Менә ул зур фаҗига башланган мизгелләр. Махачкала шәһәре тирәсендә трасса кырында автосервис яна. Аны күзәтергә дистәләгән кеше җыелган була. Алар ялкынның каршыдагы ягулык салу станциясына үреләсен белмәгәндә күрәсең. Автосервистан ут АЗСка күчә һәм бер артлы 2 ягулык цистернасы шартлый. Ул шул кадәр көчле була ки, бөтен тирә-юнь көлгә әйләнә. Бүген коткаручылар көне буе җимерелгән биналар астыннан зыян күрүчеләрне, вафат булучыларның мәетләрен эзләде. Бу фаҗига килеп чыгу сәбәпле Рөстәм Миңнеханов Дагыстан Республикасы башлыгы Сергей Меликовка телеграмма җибәрде. Республика халкы һәм шәхсән үз исемемнән фаҗигада якыннарын югалткан кешеләрнең кайгысын уртаклашам. Без тугандаш Дагыстан халкына теләктәшлек белдерәбез. Хәлак булганнарның гаиләләренә көч һәм сабырлык, зыян күргәннәрнең тизрәк савыгуын телибез. Бүген көне буе үзенең тарихи ватанындагы хәлләрне Дагыстан җәмгыяте җитәкчесе Ислам Ахмедов тирән борчу белән күзәтә. Бүген безнең республикада 2000гә якын Дагыстан кешесе яши. Безусловно, дагестанская община Республики Татарстан. Татарстандагы Дагыстан җәмгыяте бу фаҗигада вафат булучыларның туганнарының һәм зыян күрүчеләрнең кайгысын уртаклаша. Без беләбез, бүген 15 августта республикада мәтәм көне игълан ителгән. Дәүләт әлемләре төшерелгән, күңел ачу чаралары уздырылмый, халык кайгыра, табиблар зыян күрүчеләрнең гомерен саклап калу өчен көрәшә. Татарстан мөфтие дә Кавказ халкының кайгысын уртаклашты. Татарстан мөселманнары аларга фаҗиганы кичерергә рухи көч һәм ныклык тели. Дугаларыбыз барып ирешсен. Раббыбыз хәлак булганнарның якыннарына бу авыр сынауны кичерергә сабырлык бирсен. Шуша фәттә зыян күрүчеләргә шифасын бирсен. Тизрәк сауыксыннар дип телим. Тикшерү комитеты иминлек таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү маддәсе буенча җинаять эше ачкан. Фәйрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Казанда Фучик урамының Зәкиевтан Минскига кадәр өлешен яптылар. Вознесение трактын төзегән җирдә турбаларына электр чыбыкларын алыштыралар. Хәзер бу урында иртә кич әллә ничә чакрымга сузылган транспорт бөкеләре хасил була. Казан халкы бу хакта социаль сәхифәләрдә дә фикер алыша, безгә дә язалар. Шунда ки юлны шәһәрдә тормыш кайный башлаган чорда яптылар. Халык ялдан кайта, мәктәпкә әзерлек мәшәкатьләре башланган чор. Шәһәрдә моны вакытлыча гына диләр. Тагын күпме көтәсе булыр. Бүген хәбәрчебез Гөлнә Сайфетдинова да шул якларда иртәнге бөкеләрне урап кайтты. Зәкиев урамыннан Минский урамына кадәр ара. Моннан хәзер җәмәгать транспортын гына уздыралар. Калганнарга юл ябык. Вакытлыча кыенлыклар Вознесение тракты төзелеше белән бәйле. Монда инженерлык шелтәрләрен күчерәләр. Юл инде 6нчы көн ябык. Беренче көннәрдә монда шактый машиналарны борырга туры килгән. Бүген инде андыйлар азрак, шулай да юлның ябык булуын белмәүчеләр бар әле. Алар гадәтләнгән маршрут буенча узмакчы була, кайберләре автобуслар артыннан ияреп килә. Юл ябык дигәч, югалып калучылар да бар. Бу урында берничә тапкыр авария була язган инде. Чуть в аварию не попал. Әле чактан гына авариягә эләкмәдем. Юл билгеләре дә күрмәдем, ишетмәгән идем дә кире борыласы инде. Хәзер бөкелә торасы була. Юлны ачкач аннары бөкеләр бетә бит. Түзеп торасы була инде.
Әйләнеп узар өчен Җиңү проспекты аша барырга кирәк, шактый араны үтәргә туры килә. Мамадыш тракты ягына юл чагыштырмача буш булса, РКБ юнәлешендә шактый торырга туры килә. Монда иртәнге якта гына түгел, көндез дә машиналар ташкыны җыела диләр. Булай да бөкеле урын иде, хәзер ул тагын да озыная төшкән. Өстәвенә бу урында да юл эшләре алып барыла әле, участок тарайган. Направление проспекта. Проспект ягыннан көне буе шул хәл. Минск урамында юлны яптылар бит, шулай буласы билгеле иде инде. Там дорогу перекрыли, где между Минской и Заки. Иногда бывает, иногда не бывает. Раньше днем вообще не стояли. Элек бу урында көндезләрен бөкедә утырган юк иде. Хәзер 15-20 минутлап торасы. Юл эшләре белән бәйле Фучик урамы буенча Минск урамыннан Закиев урамына кадәр транспорт хәрәкәте шикләнде. Иминлекне тәэмин итү өчен әлеге участокка ЮХИДИ хезмәткәрләре җибәрелә. Бу участокны Җиңү проспекты, Закиев, Минск, Ломжа урамнары буенча урап узарга була. Фучик урамының бу өлеше Азины 1 һәм Азины 2 микрорайоннарын тоташтыра торган бердән-бер юл, башка җирдән барып булмый, шәһәр юл шелтәренең мөһим участогы. Башкаланың тышкы төзекләндерү комитетында юл ябылачагы турында Казан мэриясе сайты социаль шелтәрләр аша алдан хәбәр ителде диләр. План буенча бу эшләр августка билгеләнгән булганда, мәктәпкә әзерләнүче машиналар арта торган вакыт булуы хәлне катлауландыра. 1 сентябрьгә эшне тәмамларга ышандыралар. Мы понимаем, что жителям приходится преодолевать большое расстояние. Машина йөртүчеләргә шактый зур араны урап узасын аңлыйбыз. Юл ябылган очракта барлык схемалар ведомствора комиссиядә килештерелә. Бу транспорт комитеты, район хакимияте һәм ЮХИДИ белән берлектә хәл ителә. Решение принимается с учетом наиболее оптимальных сценариев распределения транспортных потоков. Юл эшләрен 30 августка төгәлләргә ниятлиләр, иртәрәк тәмамлау ихтималы да бар. Гөлназ Сайфетдинова, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы. Казанның Әбсәләмов урамында яшәүчеләр үзләренең күп фатирлы йорты янында биек бина төзүгә каршы чыкты. Күршедә йорт салсалар, фатирларыбыз кап-караңгы булачак дип борчылалар. Объектны Артстройдом 1 төзергә планлаштыра. Моның өчен Әбсәләмов урамында яшәүчеләр катнашында җәмәгать тыңлаулары оештырганнар. Халык белән 19 катлы бина төзүне рөхсәт итү турында сөйләшкәннәр. 100дән артык кеше биек йорт салуга каршы чыккан. Бу хакта киләсе репортажда. Монда хукуксыз үй төзүмәкче булалар. То есть незаконно дип әйтим, потому что метражлары буенча мондай 19 этажлы йорт төзелергә тиеш түгел. Эльмира Сибгатуллина Әбсәләмов урамындагы 35нче йортта яши. Кояш карый торган якта булсын дип шушы йорттан фатир сатып алган булган. Бу көннәрдә йокылары йокы, ризыклары ризык түгел. Тәрәзә каршында 19 катлы бина төзергә җыенуларны ишеткәч борчыла башлаганнар. Йорт тулысынча күләгәдә калачак диләр. Кояш безнең булмаячак, бу безгә бик кумаучы улаячак. Менә шуның өчен без инде көрәшәбез, ничек тә булса. Элек Әбсәләмов урамындагы 35нче йортта яшәүчеләрнең тәрәзә каршында буш мәйдан булган. Оннан соң ул урынга бер катлы бина, мәшгульлек үзәге төзи башлаганнар. 2 ел элек эш тукталган. Хәзер монда ауган кыйма, рәсемнәр ясалган диварлар күрергә мөмкин. Халыкка биредә биек йорт төзеләчәк дип әйткәннәр. На собрании присутствовало 132 человека. Все категорически против. Бу мәсьәлә буенча фикер алышырга ишек алдында җәмәгать тыңлауларына җыелганнар. Документлардан күренгәнчә 19 катлы бинаны Артстройдом 1 компаниясе төзергә планлаштыра. Казанның Әбсәләмов урамы 35нче йортта яшәүче халык белән очрашып, җәмәгать тыңлаулары уздырганнар. Тик алар уңай җавап бирмәдек ди. Параметр нас не удовлетворяет по нескольким причинам. Без моңа берничә сәбәп белән бәйле риза түгел. Ул йортка халык күченгәч, социаль объектларга чират булачак. Безнең яндагы мәктәп, балалар бакчасында анда булай да урыннар юк. Без харшы, потом все вот это вот досуговый центр, вот эта табличка, она уже второй раз повторяется. То есть это просто фикция, чтобы занять место. Монда яшәүчеләрне куркуга салган тагын бер сәбәп бар. Төзелеш вакытында үзебезнең йорт җимерелер диләр. Менә бу видеодан күрсәтүләренчә 2021 елда кайбер диварлар ярыла башлаган инде. Кадастр картасыннан күренгәнчә объект төзеләчәк урын трак биналар өчен дигән категориягә карый. Без документта күрсәтелгән номерлар белән төзүче оешмага шалтыраттык, аңлатма бирүче булмады. Без рәсми рәвештә электрон адреска сораулар юлладык, әлегә җавап юк. Аңлатма бирүне сорап Казан башкарма комитетына да чыктык. Язмача җавап килеп иреште. Әлеге җир кишәрлегенең һәм андагы корылманың хуҗасы шәхси зат. Ул бу җирдән файдалану буенча үзенең планын үзгәрткән. Анда күп катлы торак йорт төзергә ниятли. Бу рөхсәт ителә, чөнки шәһәр төзелеше документы буенча андагы җир участогы торак йортлар өчен каралган. Башкарма комитеты әйтүләренчә, күп катлы йорт төзеләчәк мәйдандагы мәшгульлек үзәгедә калачак. Ул торак йортның беренче катында яки янкырма рәвешендә булачак. Чулпан Касыймова, Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін Қазанның Уахитов районы суды КНИТУ КАИ доценті Михаил Щегловны 12 тәулікке қолға алды. Ол милләтара низақ шығарырға тілеуде ғайыпләнә. Суд отырышында прокуратура вәкилі айтуынша, июнь айында Регионы за единство России иштимагый ұйышмасының YouTube каналында видеоролик урнаштырылған. Ол православ Зүйе Утрау шәһәрчегендә яшәүчеләр түрек мәктәбенә каршы чыкты дип атала. Тикшерүчеләр фикеренчә, роликта яңгыраган кайбер фикер һәм җавапларда айрым бер милләтләргә карата дошманлык билгеләре бар. Бу роликта төрекләргә карата тискәре фикер җиткерелә. Гомумән мөселманнарны тискәре яктан күрсәтү сизелә диләр. Шуңа күрә бүген Михаил Щеглов нәфрәт уяту һәм дошманлык чыгаруда гаепләнде. Гаепләнүче үзе видеога андый мәгънә салмадым дип белдерә. Тикшерүчеләр исә суд утырышында лингвистика экспертизасы нәтиҗәсен тәкъдим итте. Ул да прокурор фикерен дәлилләде. Данный видеосюжет без одобрения Михаила Щеглова. Әлеге видеосюжет Михаил Щегловның хуплауыннан башка бу каналда мөгаен басылып чыкмаган булыр иде. Авыл халкын нәкъ менә ул сораштырган, нәкъ менә ул аңлатма биргән. Он опрашивает жителей села, и именно он дает комментарии. Я отражал события, я никаких оценок там не давал. Михаил Щеглов үзен һәр вакыттагыча гаепсез дип саный, әмма суд аның гаебен раслады һәм утырыш залында ук кулга алдылар. Җәза бүгеннән гамәлгә керә. Ул 12 тәүлекне махсус приемникта уздырачак. Михаил Щегловка инде моңа кадәр дә милләтара низаклар буенча административ эшләр ачылган иде. 2020 елда ул шундый низак өчен 10 000 сум күләмендә штрафка тартылган булган. Данное административное правонарушение считаю серьезным. Әлеге административ хукук бузуны бик җитди дип саныйм, чөнки нәфрәт уятучы яки дошманлыкка китерүгә юнәлтелгән гамәлләр яисә кешенең расасы, милләте буенча кимсетү тыела. Шуңа күрә безнең күрсәтмә закон тарафыннан нигезле дип саныйм. Суд карары шуны раслады да. Законы обоснованы, что подтвердило данное решение суда. Казан танк училищесының батырлар тоқтасына тагын бер каһарман укучылары Рәсим Баксиковның фотосын куярга әзерләнәләр. Хәзер аңа Россия герое исеме бирелүен көтәләр. Бүген училищеда безгә Украина кораллы көчләренең 8 хәрби техникасын бер үзе юк иткән танк экипажы турында сөйләделәр. Андагы егетләрнең берсе якташыбыз Рәсим Баксиков иде. Ул тумышы белән Татарстанның Алексеевск районыннан булып чыга. Казанның танк училищесын тәмамлаган, аны мондагы укытучылары яхшы хәтерли. В репортаже. В этом подразделении 4 года жил и учился Расим Баксиков. Казанның танк училищесында курсантлары Расим Баксиков батырлыгы хакында горурланып сөйлиләр. Тиздән уку йорты диварына аның фотосурәтен Россия герое буларак эләрбез дип өметләнәләр. Ул яшәгән казарма, укыган сыйныфларны командирлары әле дә хәтерли. Отзывчивый человек. Ул бик ярдәмчел һәм актив укучы иде. Җаваплы булуы, барлык кушкан эшне төгәл үтәү белән аерылып торды. Дәресләр вакытында танкларны техник яктан аннан да яхшы белүче булды микән. Шуңа күрә шундый котлаулы хәлгә юлыккач та югалып калмаган. 80 техники, а у нас там один Алёша. Менә ул көн Украина кораллы көчләренең 2 танка, 6 хәрби машинасына безнең нибары 1 танк экипажы каршы чыккан. Ул көрәш 40 минут дәвам итә. Нәтиҗәдә безнең Алёша исеме белән эшләүче танк экипажы каршы як техникасын тормар итә. Время переживать и эмоционально как-то переживать там уже нету. Андый вакытта куркып торырга вакыт юк. Хис кичерешләргә ирек бирмисең, иң мөһиме эшеңне төгәл һәм оста итеп башкару. Ул батырлык тарихы очраклылыклардан тора. Хәлиткеч көрәш алдыннан танкның йөртүчесе яралана. Аның урынына ашыгыч рәвештә танк командиры Рәсим Баксиков күчеп утыра. Курку белмәс якташыбыз Татарстанның Алексеевск районы Биләр авылы егете. 2010 елда Казанның танк училищесын тәмамлап, ерак көнчыгышка хезмәт итәргә китә. Махсус хәрби операция башлангач, анда эләгә. Влияет очень профессионализм экипажа. Монда экипажның осталыгы һәм әзерлеге зур роль уйнаган. Безнең танкның каршы якныкыннан аермасы юк. Мөмкинлекләре бер үк дияргә була. Бары тик безнең егетләр аның белән яхшырак идарә иткән. Рәсим Баксиков һәм аның белән бер танкта булган хәрбиләрне Россия геройлары исеменә тәкъдим иттеләр. Инзилә Хөсәйнова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бүген Яршалудан Лисичанск шәһәренә 20 тонна гуманитар ярдәм җибәрделәр. Автокалада яшәүчеләр дару, көнкүреш кирәк-яраклары һәм азык-төлек китергән. Уңыш өлгерүне исәпкә алып, җиләк-җимеш кайнатмалары һәм тозлаган яшелчәләр дә алып килгәннәр. Лисичанск шәһәрендә Яршаллы волонтерлары көн саен 5000-гә якын кешегә кайнар ризык ашата. Шуңа кыр шартларында ашарга пешерү өчен продуктлар әзерләгәннәр.
Яршаллы тирәсендә Шулман елгасына нефть аккан дигән хәбәр кичә социаль шелтәрләрдә таралган иде. Росприроднадзор алган су анализы нәрсә күрсәткән? Бу хакта Реальное время интернет газетасы яза. Казан чираттагы халыкара җыен уздырырга әзерләнә. Бездә Ростки дип исемләнгән Россия-Кытай форумы беренче тапкыр үтәчәк. Бүген хөкүмәт йортында форумның оештыру комитеты утырышы узды. Аның рәисе Алексей Песошин. Очрашуда Рөстәм Миңнеханов һәм Кытайның Казандагы генераль консулы Сян Бо катнаштылар. Форумның исемендә Россия дигәнне аңлата. Т хәрефе Татарстан, Ки Кытай. Безнең республика белән Кытай арасында товар әйләнеше узган ел 58% артып 1 миллиард 600 миллион долларга җиткән. Аеруча нефть химиясе, югары технологияләр өлкәсендә махсус икътисади зоналарга Кытай компанияләрен җәлеп итү актив бара. Форум 7 һәм 8 сентябрьдә Казан Экспо үзәгендә үтәчәк. Анда 3000 кешенең катнашуы көтелә, 40 юнәлеш буенча сессияләр узачак. Татарстан рәисе чит ил гражданнарын каршы алу, урнаштыру, иминлекне тәэмин итү мәсьәләләренә аерым игътибар юнәлтергә кушты. Бу бик җаваплы җыен. Һәр яктан әзер булуыбыз мөһим ди Рөстәм Миңнеханов. Товарооборот показывает, это жизненно необходимо для нашей страны, не только для нашей республики. Поэтому мы этот форум должны провести очень качественно. И, конечно, если мы выйдем на ежегодный вот такой форум, это было бы хорошо. Казан су яр буендагы Милли китапхана янында балалар паркы барлыкка киләчәк. Аның урынын бүген Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов белән Казан мэры Илсур Метшин карадылар. Әлегә территория буш, анда яшеллек тә юк. Казан үсеше институты участокның проект эскизын әзерли. Аны бүген Рөстәм Миңнехановка күрсәттеләр. Территориягә газон җәеләчәк, агачлар утыртылачак, төрле яшьтәге балалар өчен уен мәйданнары карала. Шулай ук ял итү, ашау зоналары булыр дип планлаштырыла. Анда Фукс бакчасыннан төшү өчен юл ясалачак. Паркта шулай ук мастер-класслар уздыру өчен павильон куярга ниятлиләр. Рөстәм Миңнеханов әлеге яңа проектны хуплады. Янәшәдә урам парк урнашуын исәпкә алып, балалар өчен мондый урын булдыру кирәкле эш диде ул. Бүген Татарстан рәисе ПИК махсуслашкан төзүче компаниясенең генераль директоры Иван Паландовны кабул итте. Алар Татарстанда алып барыла торган төзелешләр, торак базарының торышы, заманча материаллар куллану мәсьәләсе буенча фикер алышты. ПИК Россиянең 15 төбәгендә эшләүче оешма, Татарстанда алар Сиберова, Нокса паркы кебек торак комплекслар төзи. Бүген Үзәк банк төп ставканы 12%-ка кадәр арттырды. Аналитиклар хәзер ипотека ставкалары да арттыр дип фаразлый. Татарстанда яшьләр өчен гамәлдә булган социаль торак программаларының таләпләре үзгәрмәячәк. Бүген хөкүмәт йортында журналистларга яшь гаиләләр өчен фатир алу мөмкинлеге турында сөйләделәр. Ринат Садыйков әйтүенчә, министрлык 4 программа белән эшли. Аларның өстенлеге квадрат метрның очсызрак булуы, торак өчен субсидия алу, яисә процентсыз кичектереп түләп мөмкинлегенә ия булу. Төп таләпләр кешенең Татарстанда яшәүе һәм гаиләдәгеләрнең яше, аларның берсенә 35 тулмаган булырга тиеш. 2018 елдан бу программалар нигезендә 3000-гә якын гаилә фатирлы булган. Бюджеттан финанслау күләме дә ел саен арта, 5 ел эчендә ул 700 миллион сумга җиткән. Бүгенге көндә без төрле районнар белән эшлибез. Безнең максатыбыз ул районнарда яшьләр калсын өчен, эшләсен өчен. Шуңа күрә без күбрәк бүгенге көндә менә районнарда яшәтергән гаиләләрне аларга субсидия бирәбез. Һәм инде алар төрле юнәлештә, ул да булса социаль ипотека, квартира, ул да булса үз салган өйне сатып алалар. Татарстан рәисе тәкъдиме белән республикада яшьләр өчен социаль ипотека программасы гамәлдә кала. Аның буенча 3 ел эчендә 3726 гаилә фатир алырга теләп документлар тапшырган. Шуның 2000-нән артыгы үй туен уздырган инде. Менә Казанда 930, Түбән Камада 238, Яршаллыда 223 гаилә үз чиратын көтә. Молодая семья программасын госуслуги сайтына кертү өстендә эшлибез. Әле бу яңалык, әлеге хәллек яшь гаиләләр баралар иде исполкомга документ сдавать итәргә инде. Менә либо МФЦга һәм госуслугадан заявка биреп булачак. Шуның өстендә эшлибез, регламент язабыз хәзер. Эшне җиңеләйтәбез.
Бүгін Қозан Кремлінде стендқа атуда зор оңышларға ерішкен спортшыларны хөрмәтләделәр. Берде аларны Татарстан рәисе хакимияте җитәкчесе Әсхат Сәфәров кабул итте. Сезон әле тәмамланмаган булса да, республика җыелмасы инде 49 медаль яулаган. Үз осталыкларын алар Россия чемпионатларында да, бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләре арасында уздырылган уеннарда да яхшы күрсәткән. Бу республикада әлеге спорт түренең гел үсештә булуын күрсәтә дип искәртте Әсхат Сәфәров. Татарстан җыелмасының уңыш сирен Рүзәл Шәрипов белеп кайтты. Татарстанның стендқа атучылары бүген ирешкән уңышларына нәтиҗәләр ясый. Сезон әле төгәлләнмәгән булса да, сөендерерлек үрләр яулаганнар инде. Зилә Батыршины май айында командасы белән Россия чемпионатында алтын медальгә ия булган. Саба кызы стендқа ату белән 9 ел шөгыльләнә. Дөнья беренчелеге һәм кубогы, Европа чемпионаты ярышларында да катнашып, җиңүләр яулаганы бараның. Бала чакта әти белән урманга йөри идек һәм бутылкаларга ата идек. Аннан инде дус кызым чакырды һәм мин бу спорт белән шөгыльләнә башладым. Һәм инде пьедесталда Россия һәм Татарстан гимны уйнаганда бик дулкынланам һәм горурланам. Республика җыелмасының беренче ярты еллыкта югары уңышларга ирешкән 18 шундый спортчыны бүген Казан Кремлендә Әсгать Сәфәров кабул итте. Татарстанлылар 8 ай эчендә 49 медальгә ия булган. Шуның 20се алтын. Әсгать Сәфәров спортчыларга рәхмәт белдереп, аларга Динамо җәмгыятенең юбилей медальләрен тапшырды. Символично, это когда год столетия Всероссийского культурного спортивного общества «Динамо». Сезнең Динамо бөтен Россия спорт җәмгыятенең 100 еллык зур юбилее елында зур уңышларга ирешүегез символик мәгънәгә ия. Россия халыкара дәрәҗәдәге ярышларда да югары үрләр яуладыгыз. Бу безне аеруча сөендерә. Юниорлар, үсмерләр, олылар арасында уздырылган Россия чемпионатында да яхшы чыгыш ясап, җиңдегез. Бу сезонның иң мөһим чаралары. Выдающими достижениями безгә бик зур рәхмәт. Әле 2 көнлек кенә 2 спортчы БДБ илләренең Минскида узган уеннарыннан 7 медаль яулап кайта. Сезон барышында 4-се спорт остасы исеменә дә лаек булган. Шуның 2се халыкара класстагы нормативларны үти. Республикада әлеге спорт түрен популярлаштыру өчен Югары Слан, Тәтеш һәм Саба районнарында стендка ату белән шөгыльләнү үзәкләре булдырылган. Своя федерация, школа. Республикада стендка ату буенча федерациядә мәктәптә эшли, аларда ел әйләнәсе 15ләп бәйге уздырабыз. Һәм бу башка төбәкләргә баруларны санамаганда, егет-кызларны шулай көчлеләр белән ярыштырабыз. Уңыш сире дә шушы алымда дип уйлыйм. Республика Татарстан. То есть ребята здесь растут также. Спортчылар арасында нәтиҗәләре белән стендка ату белән шөгыльләнүчеләр дә бар. 26 яшьлек Сергей Демин әти-әнисе данлыклы тренерлар эшен дәвам итә. Уже выйти на мировой уровень. Дөнья күләмендәге ярышларга эләгеп, анда да республика һәм илебез данын якларга хыялланам. Әти-әнием мине үзләренең үрнәгендә тәрбияләде. Шуңа җиңүләремне дә һәрвакыт аларга багышлыйм. Результат моей работы просто приятно. Бер айдан спортчыларны тагын бер мөһим ярыш көтә. Россия кубогының финалы ул Краснодарда узачак. Рүзәл Шәрипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Ознакай районында хәзинә тапканнар, аңа югары Стәрле авылында су торбасы салганда эшчеләр юлаккан. 11 предметтан торган истәлекләр арасында бакыр эшләнмәләр, керамика кыйпылчыклары була. Иң кыйммәтлесе алтын йөгертелгән хатын-кыз бизәнү әйбере. Табылдыкларына туган якны өйрәнү музеена тапшырганнар. Белгечләр кайбер хәзинәләргә 4000 ел икәнен ачыклаган. Республикада табылган тарихи экспонатлар арасында иң борынгыларыннан саналалар. Хәзер галимнәр аларның тасвирламаларын әзерли. Хәзинәләрне тамашачы хузурына ел ахырында чыгарырга җыеналар, аларны Ознакайның туган якны өйрәнү музеенда күреп булачак. Киләсе атнада Казанда Печән базары фестивале узачак. Заманча татар мәдәнияте белән кызыксынучыларны 26 август көнне Кабан күле яр буенда көтәләр. Быел фестиваль оештырыла башлаганга 10 ел тула. Беренче вакытта ул 12 дизайнер катнашында үткәрелгән, хәзер 700ләп гариза кабул итәләр. Шулар арасыннан бары тик 100 дизайнерны гына сайлап алалар, һәм алар халыкка үз эшләнмәләрен тәкъдим итә. Фестиваль программасы быел гаять бай, ярминкәдән тыш анда лекция сөйләячәкләр. Быел ул татар байлары турында булачак. Балалар өчен махсус мәйданчык әзерләнә. Кинода күрсәтәчәкләр. Тамашачы хузурына Илшат Сәетовның Төркия татарлары турындагы Казан Ирак документаль фильмы тәкъдим ителә. Фестиваль гадәттәгечә кичке концерт белән тәмамланачак. Анда татарча альтернатив музыка башкаручылар чыгыш ясаячак. Бүгенгә шундый яңалыклар иде. Хәзер рекламадан соң һава торышы турында мәгълүмат булачак. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыйк.
Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк көнчыгыш Бөгелмә баулы Азнакайда алмашынучан болытлы көн явым төшү ихтималы зур түгел. Температура көндез якынча 30 градус жылы, төндә 17 градуска кадәр. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама яршаулы Алабугада һава температурасы 32 градуска кадәр күтәреләчәк. Төнлә уртача +18 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, әгәр Җәмендилеевскида эссе көн. Көндез уртача температура +31 градус, төнлә 16 градуска кадәр жылы. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта болытлы көн, көндез якынча температура монда да 31 градус жылы. Төнлә +17 градус. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәледә явым төшү ихтималы зур түгел. Көндез якынча температура 29 градус жылы, төнлә 19 градуска кадәр. Чистай, Әлмәт, Мамадышта аязучан болытлы көн, көндез уртача температура 31 градус жылы, төнлә +18. Киләсе тәүлектә һава торышында үзгәрешләр көтелми. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы көн, явым төшү ихтималы зур түгел. Көндез 31 градуска кадәр жылы, төнлә якынча температура +20 градус. Җил уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 58%. Җирнең магнит кырытыныш